Dostlar selam. Bugünkü topşırığımızın konağı Muhammedsanovar ailesi. Onlar lazer bilen ağaçtan işlenmeler yasap bütün Rossiyani temin ederler. Nindi iş soňy lazer bilen ağaçny kesip bulamyny, işkertip bulamyny diýersiz. Bu topşyrygyny garasaňyz, bu sorawlarga menim bilen birge siz de jogap tabarsyz. Topşyrygymyzdan başlaýbys. Biz indi mine şuşy мастерскойnyň hujabikesi Gülnara bilen tanışyny başladyk. Iri bilen birge, turmuş iptaşy bilen birge olar şuşy мастерскойда hyzmat goýarlar. Menim közüm sagatga düşdi. Okutuşlar güni oktyabr bitinde. Oy boyu okutuşlarını kutlaybız hamına şuşunday sagatni bir tün içinde yasadık dedi o görgüzeli. Olga Grigoriyevna degan imennoy sagat da yasalar Gülnara mana şuşunday işlenmeler bilen imennoy bitindeymi bir qabatlanmay turgan şuşunday eýberler de yasap bilesiz demek. Eye. Көп вакыт киттеме менә моны ясар өчен? Ким дигәндә бер 5 сәгать китә инде, кисеп, лаклап, ябыштырып, киптереп, буярга да кирәк аны. 23-нче елны получается инде без иптәшем белән станокка интернетта витта күрдек тә инде әйдә барып карыйбыз. Барып кына карыйбыз дип. Барып Нижнекамскида барып карадык. Ул безгә шуны хәтле кушады. Яны сатучысы, ул инде расширяться итәм дигәч, үзенә олорак станок алам диде дә, монысын сатам ди. Шуны әйтеп, тәмне әйтеп сөйләде. Аны теге ничек эшләмисең инде дип кайтканда, всё, эшли башлыйбыз шушының белән дип. Менә бу гравировка һәм лазерная шлифовка дип сез бит инде нәрсәдән башлана ул? Димәк, иң элек сатып алырга кирәк агач. Фанера. Әзер фанераны кайтартырабыз да, инде үзебезгә кирәкле размерларны кисеп, станокка куеп эшлисез. Төрле миллиметрга төрле калган. 3 миллиметрдан башлап 10-15-ке диярлек бар инде, күбрәк. Һәм алмамча инде фанера булдырганнан соң иң элек bütün эскизларны сез компьютерда булдырасыз. Чөнки алмамча станок үзе эшләми, чөнки как теге көйләргә кирәк, компьютердан без җибәрәбез станокка, станок инде кисә. Хәзер карап китәбез. Менә шулай җәмәгать, икенче бүлмәгә кирдек һәм безнең монда компьютер тора, һәм менә шушы лазер станогыдыр инде бу агач эшкәртә торган дөрес дип аңладык. 10 елдан артык Гөлнара тәрбияче булып эшләдем һәм менә шушылай кинәт кенә икенче юнәлешкә кирип киткән. Компьютерда бик күп инженерларда булдыра алмаган программадыр әле ул, бик авырдыр ул, аны мин җайлы димәсем. Башта димәк шушындай узорларны программа биреп лазерга станогына җибәргә кирәк. Ничек эшләнә ул? Менә шундый төрле макетлар ясыйбыз. Менә хәзер без яңа елга әзерләнәбез бит инде. Яңа елга мотор уенчыклар, өстәлгә брелоклар, салфетницалар, ЧПУ станогы, без шуның белән эшлибез инде лазер белән. Ул безнең гравировать итә, кисә дә төрле усуллар белән эшлибез. Шундый универсальный станок булып чыга. Аны башта инде сез ничә миллиметрлы фанера тора менә монда хәзер? Без менә хәзер 3 миллиметрлы фанера. Без хәзер яңа елга свеча дибез беләм, шәм куя торган, иченә шәм куя торган шундый матур сувенир ясап караячакбыз. Булачак үзебезнең ясалмаларга рәсем төшердек. Хәзер без аларны кисә башлыйбыз. Димәк, бу станок рәсем дә төшерә, кисә дә. Кирәк булса төс биреп әле төсне без үзебез буйыбыз. Махсус акрил краскалар, фломастерлар, карандашлар, лаклар алабыз инде. Ана кисә башлады караңыз яңа. Юк.
Менә 5 минут үтмәде, безнең домиклар дигәндә безнең өйләрнең ниләре, өлгеләре дип әйтсәк, өлгеләре әзер кисеп бетерде. Лазер бик кызык булды миңа карап торга. Кар бөртекләренең ничек иттереп шундый бәләкәй төшергәннәрен монда бала белән киләсе калган икән. Димәк, бу гади наждачный бумагага ышкырга кирәк. Ышкыйбыз. Ни өчен ышкырга кирәк аны? Шырасы булмасын өчен, тигез булсын өчен, иштеге күзгә күренми торган пычракларын бетерергә кирәк инде. Мен бик җайлы гына эшләдем дә, мен әйтәм, булды әйдә, Гөлнара җыябыз дигән булган сиңа. Хәзер менә мондан тузанның, кстати, тузаны бар икән. Тузанын суыртабыз диде әле Гөлнара. Менә шулай. Jingle bang, jingle bingle. Башымында яңа ел музыкасы куярсың әле, я. Красота жына. Яңа ел. Октябрьдә бездә яңа ел. Нәрсәләр күрәбез, нәрсәләр ясадыгыз, нәрсәләрне яратып, кабул итеп менә халык ала. Менә иң яраткан олкалар. Алалар. Теге национальный, мотор, узорлы олкалар. Брошкалар менә түшкә инде. Татар орнаменты белән. Бала чагалар менә мондый белезекләр яраталар. Төрле анда исемнәр дә, исемнәрне ясарга була, кемдер сүзләр, бала чагага инде уенчык. Менә безнең бик яхшы трактор китеп, бәләкәй балалар күрәләр дә, синий трактор. Менә шулай җәмәгать. Минем мулаема, бу синий трактор. Әле аңа номерда кушканнар күрегез әле. Менә шушындый тракторларында ясыйлар икән. Булган кешедән бар да була диләр Мухаммедзановлар гаиләсе, Гөлнара һәм аның тормыш иптәше моңа ачык мисал. Менә шушындый уңган булган кешеләр, кул эшен яраткан кешеләр, агачның кадерен белгән кешеләр, безгә экологик яктан матур эшләнмәләр, уенчыклар ясап бирүчеләр арабызда күбрәк булсын иде. Мухаммедзановларга үзләренең эшләрен тагын да киңәйтергә дигән теләктә калып, мин Фирүзә Хәмидуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Исән сау булыгыз.